Сезнең игътибар иткәнегез бармы? Әгәр дә язмыш сиңа нинди дә булса сынау китереп куя икән, Аллаһ Тәгалә артыннан ук нинди дә булса комплимент ясый. Һәм менә тормыш әкрен генә шулай чиратлашып дәвам итә. Бүгенге кунагыбызның язмышы миңа әнә шундый Салават күперен хәтерләтә. Аның әлбәттә сынаулы вакытлары да, әлбәттә аның бәхетле вакытлары да бик күп. Һәм менә шушылар турында без сезнең белән сөйләшергә дип аны кунакка чакырдык. Һәм тагын шуны әйтәсем килә, социаль челтәрләрдә сораштырулар нәтиҗәсендә бик күп тамашачылар аны үзебезнең студия кунагы итеп күрергә теләделәр. Димәк, рәхәтләнеп, әйдәгез бергәләшеп әңгәмә кырыйк әле безнең бүгенге кунагыбыз Илсия Бәдретдинова. Миңа калса менә бу урында бөтен тамашачылар алкышладылар. Сәлам Илсигә. Сәлам Зәмирә. Күптән күрәселәре килде. Сине безнең кунагыбыз итеп, гәрчә инде безнең ТНВ каналында синең белән тапшырулар чыккан булса да, ләкин бу үзенә күрә бер мәхәббәт күрәсең. Шуңа күрә дә бүген әйдәле синең белән ихластан туган көнеңнән алып бүгенге көнгә хәтлек синең язмышың, тормышың турында сөйләшергә. Бер генә тапшыруга сыербыз микән? Мөмкин кадәр инде сөйләшергә тырышырбыз. Инде каян дип сорамыйм, бөтен тамашачылар да белә. Мин Лениногорский районы Иске Шыгыр кызы, Татарстандагы беренче нефть чыккан авыл. Бездә бик биек һәм бик матур таулар, бездә бик матур урманнар, бездә бик күп чишмәләр, бездә елгалар. Дөнья йөзендәге иң матур авыл ул минем авыл. Әлбәттә шулайдыр, мин килешәм. Юк, минеке дигән. Ләкин мин бәхәсләшә дә алам синең. Әлбәттә шулай, һәр кем өчен ул нинди генә, хәтта далада яшәсә дә, ком чөлендә яшәгән берәр гарәптән сорасаң да, ул әйтәчәк, ком чөлендән дә матуррак, гүзәлрәк урын юк дип әйтәчәк, әлбәттә. Мин синең белән килешәм, сүзләрең белән. Менә мин синең белән бик тә сөйләшәсем килә синең Зәйнәп әбиең турында. Сөйлә әле. Әби, Зәмирә, бер яктан караганда гади генә әби инде. Бәләкәй генә буйлы, гади генә бик яшьләй тол кала. Бабай сугыштан кайтмый, аннан 2 бала, минем әтигә бабай үлгәндә 9 ай була. Әби җир җимертеп бөтен тормышны үзе сөйрәп барып, 2 баласын кеше итеп, данлыклы Зәйнәп Бәдретдинова, депутат, алдынгы сыер савучы һәм башкасы, бик гадел, бик усал әби, бик сирәк кенә көлә торган. Көлә дип әйтеп булмый, астан гына елмаеп кына куя торган. Менә синдә Зәйнәп әбинең шалымнары бармы? Юк. Юк, мин бит кирдәле чыктыла андый түгел. Ул бит гел акыллы. Мин вакыт кына Сирәк. Әлбәттә ул бардыр, синең дә туры сүзле булуың да, фикерле булуың, әлбәттә ул килә синән үзең, әлбәттә авыз тутырып әйтә алмасаң да, ул читтән барбар күренә. Менә аның тәрбияләрен син, ул бит белгәй чакта ул бит әйткән сүз бер колактан кирә икенчесеннән чыгып китә. Ләкин менә күңелеңә кирип калган вакытлары күп. Бик күп, Зәмирә, минем бик зур хыялым, бер качан утырып әллә менә шушы әби язган сүзләрне кертеп китап чыгарым икән дип тә уйлыйм. Чөнки ул безнең тормыш турында шуңа хәтле гади телдә үзебезчә әйттереп аңлатып бирә торган иде, матур иттереп. Менә мәсәлән безнең авылда уйныйдык та, хәлсезрәк гаиләдән балалар кирип, әби аларга конфет тарата иде. Без әйтәйек диге. Фала, менә гел безгә керәләр инде, нигә шулай? Һәм әби аңлата иде безгә утыртып. Бер вакытта да каршыңда кем басып торганын белеп булмый. Бәлки ул синең балаларың тезләнеп ярдәм сорап бара торган кеше булып үсеп җитер. Язмыш шундый нәрсә ул дип. Бәлки синең күз алдыңда киләчәк президент басып торадыр дип. Анарсының шундый бер гениальный гына бер сүзе бар иде. Мәсәлән, теге, менә булай булган икән, тегеләй булган икән, гайбәт битендә бит, булай булган икән, фалам, теге аерылып киткән, кушылган, бала тапкан, тигенең белән күләт иткән, булай булган. Әби әкрен әйтеп куя. Бәлки алай булмагандыр да. Без бит белмибез. Менә мәсәлән, миңа бик күп язалар теге. Син тегеләй, син булай, син ирең белән булай булган, син балаң, син нәрсә. Һәм Зәмирә, ул бит кешеләргә аңлатып торудан мәгънә дә юк бернинди дә. Мин шул вакытта менә йөрәк кысыла, таш булып. Менә әйтәм, ничекләр булганын белсәгез икәнсез. Һәм аны аңлатудан һәм кемгәдер дәлилләп торудан бернинди мәгънә дә юк. Менә шул әбинең сүзләре искә төшә. Бәлки алай булмагандыр да. Сез уйлаганча. Безнең кешедә шундый бер сыйфат бар. Бөтенесе начар. Син әйбәт. Шулай.
Гаепле президент гаепле, җәмгыять гаепле, ир гаепле, хатын гаепле. Күршеләр машина алганнар, күршеләр яңа йорт салганнар, күршеләр диңгезгә барганнар, алар кеше түгел. Вообще кеше түгел. Менә мин утырам әле менә монда бит 30 яшь президентны начарлап утыра ул. Аның кыймасы алган була, үзе исерек була. Бөтенесе гаепле ул әйбәт. Ә мин нәрсә эшлим соң? Чарасызлыктан эшәм инде менә мин дип утыра ул. Аңлыйсыңмы? Бар әлбәттә, андыйларны шу вакытта, шундый менә йөрәк кысылган вакытларда әбинең киңәшләре сиңа үзеңне кулда тотырга ярдәм итәдер, шулаймы? Әйе, үтә ул дия. Күп кенә вакытта менә авыр вакытларда әби үтә ул. Үтә, бусы да үтә, тегесе дә үтә ул. Хәзер мин кайбер чакта үземне шулай уйлап ятам да, мин әйтәм, шуның кадәрле күз яше түгелгән вакыты белән, әйме? Ниндидер теге авыр сүзләрдән, белмим, нахакка әйтелгән сүзләрдән күтәрә алмыйчы менә бик авыр моментлар. Мин әйтәм, нәрсәгә дип үземне шуның хәтлек азаплап яттым микән? Кирәк түгел, үтә бит ул. Үтә. Ләкин шул минутында, шул секундында бит ул йөрәкне бик каты яралый. Үтәсен белсәң дә, ләкин ул яра бит ул. Яра, сүздә юк әйе. Ул бит ул әйтәләр, хәнҗәр ярасына караганда сүз ярасы төзәлми диләр. Шулай бит. Икенче яктан караганда инде ул шундый вакыйгалардан соң әзрәк көчлерәк булырга өйрәнәсең. Менә шул вакытта бала чакта шигырь урамнары буйлап уйнап йөргәндә ялан тәпи вакытта, әлбәттә мондый кыйныклар белән ул берәү дә уйламас, язмышында шундый кыйныклар барлыкка килде дип әйбит. Менә әтиеңнең турында сөйләле. Әтиң, әниң дә шундыйлар. Әти нефтяник булып эшләде. Әни гостракта эшләде. Аннан соң колхозда да эшләп булдылар. Әти лесник булып та эшләде. Гап-гади авыл гаиләсе. Төрлесе булды Зәмирә. Менә безнең генә әти шундый яхшы, безнең әни шундый яхшы, мин шундый менә матур гаиләдән чыктым. Әгәр дә син уйлыйсың икән, моның әбисе дә шундый акыллы булган, әнисе белән әнисе дә шундый әйбәт булган, үзләре дә шундый. Юк, Зәмирә. Әллә ниләр булып бетәе. Юк. Төрле чаклар булгандыр. Талашкан чаклар, елашкан чаклар, ишекне шапылдатып чыгып киткән чаклар, кирдән кайткан чаклар, тезләнеп гафу үтенгән чаклар, төрлесе булды. Без 3 кыз үстек, әтиләрнең дәгел алдагыл булмады, безнең дәгел алдагыл булмады. Мин шугыйм, Зәмирә. Мин чынлап та шугыйм. Теге Ленин бабай памятниклары саклап, нигә саклаганымны да аңламыйм инде хәзер, укытучы сакларга кирәк диде дә, өйдән качып чыгып китеп, мин Ленин бабай памятнигын сакларга тиеш дип яңгыр астында эшеп битеп памятник саклап торганнарына әйме, анда Тимур его команда оештырып, әбиләр күп чыгаралар, балакаем, туйсам, туйдым, бөтен әйберем бар, зинһар килмәле безгә бүтәне. Андый чаклар да бар. Өйдән эштән качып чыгып китеп, мәктәптә стен газета ясап яткан вакытлар, әйме? Әни җыелышларга алысы, әни еш йөргәндер инде мәктәп директоры кырына. Юк, Зәмирә. Алдан дип юк. Зәмирә элеп биргән кеше дә юк. Мин Казанга укырга кирдем, 11нче классны битергәннән соң. Кайттым да бер ярты еллар гомер вакыт узган булгандыр инде. Әти утыра. Сен биракы укырга керәсеңме, эшкә керәсеңме, бер нәрсә уйла инде. Мин Казанда укыйм. Менә бу авыл ул минем генә баштан узмаган. Алар минем кай икәнне дә белмиләр. Әллә бу битарафлык түгел бит бу. Битарафлык түгел. Бу ышаныч һәм бу эшнең күплеге һәм менә бүгенге заманда кебек балаларны теге улым монда тырналмадымы, улым температураң ничек, улым туктәле, бысын ашама, бысы гомолы, бысы тигесе, бысы. Бездә андый бер юк. Без чүп үләне кебек чыктык та үстек. Безнең караган кеше дә булмады. Бу минем әти белән әнигә теге үпкә тарафыннан әйтелә торган сүз түгел. Мин аларга шундый рәхмәтлемен. Без шундый самостоятельный булып үскәнбез. Беләм, син яшьли, әнисез калган кеше сиңа ничә яшь? 20 иде. Бигрәк бала булгансың. Сагый булганмы? Үлем дә инде. Хәтерлим. Хәтерлим, без бит әле менә кияүгә чыгып, Илфак белән күчеп киттек дә, төнге сәгать 10-да, әле бит ул вакытта телефон, эштән телефон бирделәр, ниндидер Илфакка, телефон заманасы да түгел. Шалтыраттылар, апайлар, әни үлгән дип. Мин нишләптер әнинең үлгәнен күз алдына да китерә алмый идем мин. Авырыйдыр. Әти үлгән дип нишләптер ишетәм. Әйтәм, әни елыйма. Әнине саклагыз. Әти түгел, әни үлгән Илсия дип. Ул теге әти үлсә җиңелрәк булыр иде дигән сүздән түгел, ләкин нишләптер әни шуның хәтле тормышны ярата торган,
шундай менә яндырып яши торган хатын күз алдына китерергә куркыныч. И без менә мин хәзер малайны тәрбияләүдә теге усал итеп тәрбияләү бәлки әз генә шуннан шаукымыдыр. Без шуның хәтликник ияләшеп үскән идек, әнинең бөтен тормышны алып барганына. Бөтен әйберне әни менән нык иттереп үзе тартып бара торган хатын. Һәм әнине без өч кыз үзебез юдык. Авылдагы бер ак әби безне өйрәтеп торды. Үзегез югыз дип. Юдык та шулай тупсаны атлап чыктым да, монда бит инде халык җыелган, әнине көмергә. Инерционны иштән чыкты. Әни сөлгеләр кая? Хәтта сөлгеләрнең кая икәнен дә белмибез. Чөнки без инде авылдан күчеп киткән һәм әнисез бернинди адым да ясап булмый. Менә күз алдына китерәсеңме? Атлап чыгына, не дип сөлгеләр кая? Белмибез. Берәйбер дә белмибез. Шундый зур гөрләп барган сыерлар, тракторлар, мотоцикллар, бакча 20 соты, җиләк бакчасы, башкасы, анда теге бер Иллеш туганда инда уткысы, каз, үрдәк, сарыклар, бихисап чуты чамасы юк. Һәм без шул көндә генә аңладык бу эшләрнең бөтенесендә әни эшләгән. Һәм һәр вакытта да елмаеп эшләгән. Әни. Шул көннән тормыш тукталды. Чөнки ират кеше гаиләдә, кырыенда хатын-кыз булмаса, бетте баш. Аннан соң китте, төрле вакытлар булды. Аннан соң әти инде ширләп орын өстенә калды. Инде 2 ел элек әтине күмдем аннан соң. Ничектер шулай бара, нишләптер. Әни китте, Илфак китте, әби китте, әти китте, менә бөтенесе. Шулай булды. Кешеләр берсе якын кешеләр? Китеп беттеләр. Минем иң якын кешеләрем хәзер менә минем 2 апам бар. Улым бар. Әни авырдымы? Авырмайды. Зәмирә, шуның өчен авыр булды да. Кинәт, тромб белән. Һәм бер вакытта да авырмады да. Ул шундай матур иттереп үлгән. Бакчадан кирде ди әти әйтә. Мин син чәй куялы, мин ятып торам, әз генә аякларымны юып ятам, чәйник сызгыргачтан төртөрсең әле, яме дип кирип китте ди. Аппак постель, аякларында куймаган караватка, булай иттереп кенә күрәсең инде, теге юынып ятам дип. Шулай иттереп ятып, елмаеп, шулай яткан киене белгән. Кычкырмады, еламады, сусырамады ди әти әйтә. 5 минуттан әни уже үлгән. Кирип китеп. Менә ничек матур итеп елмаеп яшәде, шулай матур итеп китте. Әни. Көтмәгәндә, уйламаганда. Урыны җәннәттә булсын. Әлбәттә, һәр кеше өчен ничә яшьтә булса да иң зур югалту ул, әлбәттә, әнисен югалту. Чөнки менә әйтеп торасың, бердән тормышта ул әни бер вакытта да китер кебек түгел бит ул. Юк, әйе. Ул менә гел булыр көтүчле. Әйе. Син хәзер тамашачыны татар халкының гына түгел, гомумән татар башкорт халкының бигрәк тә инде яраткан җырчысы шундый югарыга күтәргән. Ул вакытта уйлыйсың, әни күрсен дигән. Бер шуны әйтергәем, бәлки чакта теге репетициялар ясыйм дип төшеп китәсең бит инде сәхнәгә, анда клубына. Әни ачулана инде мәрхүмкәем. Менә монда бакчага су сибергә кирәк, син шунда йөрисең, трай тибеп дигесең. Юк, төшеп китәсең бит инде. Һәм инде мин җырлый башлап, инде беренче кассеталарым чыгып та, теге кешегә санамадылар дисәң, дөрес түгел инде ул. Ярар, бу универда туктар әле, бер качан эшкә керер әле, шундый рәгә. Ярар, җайланыр әле дип. Хәзер үземчә уйлыйм, мин әйтәм, менә 2 ел элек узган җәйдә бит инде. Уздырдым Иба бәйрәм. Авылда. Татар эстрадасындагы әйдәп бара торган иң зур җырчылар белән җыелып кайтып. 8000 кеше җыелып. Бик тырыштым инде. Мин әйтәм, менә шушында 2 генә әтием белән әнием утырып торсалар, 8000 кеше бер авыздан Илсия рәхмәт дип акырып. Ох, мин әйтәм, мин хәзер Замира күбәйберләрне уйлыйм. Хәзер мин әйтәм, ул вакытта бит инде ул теге акча юк, үзеңнең тормышың җайланмаган һәм башкасы. Минем очракта бигрәк тә бит инде монда теге сүзләр дә күп булды. Илфак 13 яшькә олы һәм башкасы теге балаларыннан аерып алган дип теге әбинең сүзе бәлки алай булмагандыр да. Әйме, үтеп китәбез җиңел генә әйтеп. Хәзер уйлыйм, мин әйтәм, диңгезгә барып кайтырайым әнине. Бу бит авылдан бер кая чыккан юк.
Бір генә тапкыр тырнагын ясап карарым. Бір генә тапкыр кибетләргә йөртөрим, бір генә тапкыр ресторанга алып барырым әнине. Менә ничек авылдан чыкмыйчы, шунда капланып, эшкә капланып яшәде. Шуларга шул теге иң зур кабак миндә булган бит быел кызлар дип шул кабагын күтәреп биреп кыш буена. Иң зур бәхет. Шуннан арасын күрмәде. Һәм шул кинә китеп тә барды. Әти дә шул, әни дә шул. Мин моны хәзер ни өчен дип әйтәм ассызыклап. Хәлле кешеләр бик күп. Һәм үзәк үзгеч теге кайтмыйчы, анда айтырып кенә карый торган. Исән чакта берәр әйбер эшләргә кирәк. Onun soң эшлисе килә дә юк. Әйе. Беләсеңме, иң аянычлысы булды. Әни гел әйтә, кызым, сине телевизордан күрсәткәч, мин иң матур күлмәгемне киеп төшәм дә әймә кибеткә. Һәм әйтәм, күрдегезме? Минем кызымны дип әйтәм дип. Әнине күмгән көнне беренче тапкыр мине телевизордан күрсәттеләр. Карале. Әнине күмеп кайттык зираттан. Ул вакытта Нәҗип абый Бәдретдинов үткәргән җырлык әлемс тапшырып башланып кына килгән вакыты. Мин Татарстан яшьләрендә эшли торган вакыты. Шунда эшләп алдым бит инде әз генә үзенә күрә. Шундагы журналистларны җыеп алып киттеләр тапшыруга. Шул съемканы әнине күмеп кайттык та өйләрне җыштырабыз бит инде, көзгеләрне сөртәбез. Күршедән Саҗда апай кергән. Кызлар ачыгыз әле телевизорны илсәне күрсәтәләр бит. Каранич күкне. Бер көн өлгермәде, берничә сәгать өлгермәде, әни. Чөнки ул төнге сәгать 11-дә, төнге сәгать 10-нар тирәсендә менә без белдек. Татар йоласы буенча бит инде көндезге сәгать 10-да күмеп тә куйдык. 12 сәгатьтән әнине күмдек. Бетте шуның белән. Күрмәде, әни. Әти инде, тоже бер кызыграк кына кеше теге. Мин кайтайым да, кызым, дуракта сен җырлап йөрмә инде. Кызым, җырлый белмисең бит, син нишләп йөрисең соң? Әти гел шулай инде. Кызым, анда бит инде әз генә нормаль кешеләр дә киләләр концертыңа. Килерләр дә, аба, бу да йөри икән дип кайтып китерләр. Кызым, әле туктап карыйсыңмы соң, кызым? Аның үзенә күрә, син бит үзенчәлекле җырчы, синең үзенчәлекле репертуар. Авыл өйрәнгән классик башкарылуга мөгаен, шул Альфия апаларны, Илһам абыйларны яшьләрне күреп үскән. Аның өчен алар шулай җырларга тиеш кебек. Жанры икенче төрле. Истә калган мотоцикл люлькасына утыртып йөри бит инде әти. Мин бик шумный бала. Люлькага утыртып куя, минем өскә. Нидә бетеп төшмәсен өчен минем өскә ята да. Берсендә капка төбенә килеп туктадык та. Әни каршы алырга чыкты. Безне. Әти шулай матайдан төште дә, мине сырттан гына күтәреп менә әйттереп алды да. Туйсам туйдым менә бу нәрсәдән. Матай акыра, матайдан да ныграк, басы акыра. Бар әле дип әнигә. Минем күткә тиеп җибәрде инде әни янына. Мин әнинең аягына иттем дә, әни әкренләп булды да. Ато мин туймаган как будто. Бик шук булгансың инде. Үзәкләренә үткән булганмын дип әйтәм. Минем апай хәзер дә сөйли. Нормаль итеп бөтен балалар белән бер тигез аппак колготки, аппак бантик белән кайтарып җибәрәбез. Кешеләрнең балалары сәгать 2-дә кайта, кичке сәгать 7-дә сыерлар белән бергә пычракка батып, кыйма башыннан Илсия кайтып килә. Бантик таяк гөлфидә. Какой бантик анда? Кәкертәпи дия мин әти. Китене бу кәкертәпи шундый булмый инде җырчы. Үзенә күрә бер ярату булган инде. Үзенә күрә бер мәхәббәт, ул яратмау түгел. Әлбәттә, Сәмирә. Ул теге сөйлем бит инде. Әтинең соңгы көне авылга кайттым да бит инде. Уртанчы апай карады соңгы көнне хәтле җизнәй белән әтине. Иркәмдәй, бу бүген иртәгәдән дә калмас, әтине юындырыйк әле дип. Шулай утырттык, мендәрләргә таяндырып утырттык та, әти танымый, берсен дә танымый. Утырттык, хәзер апай бит инде, әти, син мине таныйсыңмы соң дип. Ятсынып кына карый теге, апайга карый, җизнәйгә карый. Миңа карый. Карый да теге әзрәк идәнгә карап тора да тагын миңа карый. Тишина, менә шым булдык. Карады да. Чатырым әтим әйтәм, мин кем? Уртасына килеп утырдым бит инде. Урындыкка утырдым. Чатырым аннап ябышты. Әйтеп аягын тыкты да минем аякны кәкрәйтә. Әйтә алмый теле белән.
Акырып еладык білсең, бұл бит сен менің кәкір тәпи деген сөз. Әйте алмай тұп-тұры көзге қараған аяқмын кекірейді. Үзек үзгіш. Бұл бала білән атаны арасында ғана бола тұрған бәйләніш. Қазірде мен малайға шуны аңлатам бетінде, ол мен айтам, дүние жүзінде түрлі хәлләр булыр. Түрлі шырақлар булыр, түрлі кішілер булыр юлларында, түрлі вакыйгалар булыр, сыңған вакытларың булыр. Сен білерге тиеш мен айтам. Нинди генә булсаң да, менә кыянан бітіп түшіп, иң түпкә пішраққа йығылған вакытта да сенің яныңда сені өсіріп ярата тұрған әнең болашақ. Сен бүтән дүния жүзіндегі бір кімге де керекмәгән шақта да, бүтін дүнияны көтәріп бәріп, иң қадірлі кішілерінен ваз тартып, ваз кешіп, сенің білән қала тұрған кіші ол әнең болашақ. Бұл мен айтам теге мені сақла деген сөз түгел, но сен өзінің балаларың болғаштан аңлайшақсың. Атыл меңа тұтынады, бір әнеңде әтлік ішлейді. Сен мені яратмайсың? Кәм yok яратам. Мен бит сен түгел мен айтам, мында яратам, мында яратмайм. Әйбір алғанда яратам, қазір яратмайм деп отырам. Мен бит әне, мен гіл яратам. Ай. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүгін біздің әңгімәдәшібіз популяр жыршы, атқазанмаған жыршы Илсия Бәдретдинова. Бұл түрді әлбәтті сөйлешіміз әлі. Қазір менің сеңа берес келген сұрауым, менің энергетикасында сезіп тұрам, тамашашылардан шындай долқын келе. Илфак білән ничек таныштыңыз? Илфак белән таныштык, ул Заман сугышы газетасында эшләйде, Лениногорскийның район газеты. Мин ул вакытта комбинат школьного питаниеда эшләйдем һәм клубта җырлап йөрим. Банкетлар, Снегурочка, тегесе-бусы, сигенче маршрутның шәйберләр. Ул заманда Илфак гәҗиттән барган колхозларга һәм теге агитбригада дигән әйберләр шундыйрак әйбер, колхоз председательләре монарга үзләре тәкъдим ясаганнар, әйдәгез әле менә артистлар белән кайтып, колхозчыларга бәйрәм күрсәтергә. Һәм Илфак кергән клубка, безнең мәдәният йортына районның, миңа бер-ике җырчы бирегез әле, кияүдә булмасыннар, балалары булмасын, бер 10 концерт ясап алырга иде дип, ул вакытта кайтты Рәшит абый Шамка, Илсур Муртаза кайтты. Һәм без Айсыл Марданова дигән бер кыз икәү бергә җырлап йөри торган һәм мин. Менә шушылай без чыгып киттек агитбригада белән. Концертлар куярга. Илфак абый безнең начальник. Илфак абый дип кенә дәшәбез. Илфак Илдусович башны иеп кенә. Шуннан китте, таныштык. Аннан соң мин берсендә тәрзә төбендә рәсем ясап торайым. Мин художественный мәктәп бетердем. Рәсем ясап торам мин. Илфак килде дә, син рәсем ясыйсыңмы? Мин әйтәм, әйдә әле безнең гәҗиткә карикатуралар яса әле син. Ярар, мен әйтәм. Может, син язасыңдыр да. Әйтәм, әз генә инде шунда. Язып карадым. Һәм минем рәсемнәрне бастырып чыгара башладылар. Минем язмалар чыга башлады. Үзем дә уйламыйча, Илфак аркасында ишенде. Шуннан китте. Аннан соң яңадан концертлар күбәйде. Ярты елдан соң Илфак шефтан дуска әйләнде. Яңадан ярты елдан соң Илфак Җаныйга әйләнде. Илфак абыйдан Илфак Җаныйга. Хатта тархал җырларында күп. Бу бер күрдә мәхәббәт име? Яисә бу турып. Юк. Бу вакыт үтү белән кешегә хөрмәт, кешегә теге соклану һәм ярату хисе. Хөрмәтме, яратумы? Баштан хөрмәт, аннан ярату. Аннан яңадан хөрмәт. Менә тамашачыларда шушы икеле-микеле сүзләр бит инде айырып алган, менә баласыннан айырган. Менә бу очракта менә без Илфак белән ныклап торып, менә булай танышып, шундый дәрәҗәгә күчкәндә, Илфак өйнән чыгып китеп Заман сугышы редакциясендә яши. Сиңа 20 яшь. Әйе. Менә хәзерге Илсия белән шул вакыттагы Илсия менә бу ситуациядә ничек? Ничек кыны калып калды икән? Шуның кадерле биз башынны булган монда инде Зәмирә. Хәзерге шул җырларның текстларын гына укып карыйм да, абау мен әйтәм, мин хәзер җырламасым. Менә мин шуның кадерле теге бүтән молекуляр рәвешем белән Илфакка ышанган кеше булганмынмы? Менә шулай эшләргә кирәк, димәк шулай эшләргә кирәк. Балалык белән. Дөнья күрмәгән. Дөнья менә шулай булырга тиеш дип, чөнки Илфак миннән 13 яшькә олы. Әлбәттә ул шәхес, Шәхес һәм теге
Илфак абый да, Илфак әти дә, Илфак дустым да, Илфак начальнигым да, Илфак любовнигым да, Илфак бүтінісі бірге. Илфак баламның әтисе дә. Бүтін жихан Илфак тирәсендә әйләнә. Мин сиңа әйтем име, без айрылышканга хәтлек, минем хәтта контакт шелтәремдә юк иде. Мин хәтта телефоннан да беркем белән дә сөйләшмәй идем. Минем бүтән дөньям Илфак иде. Мин дөньяда Илфак нәрсә күрсәткән, шуны гына күреп яшәгәнмен. Ул менә хәзер барбер бит инде Илфаксыз тормыш башлангач, синең күзең ачылып китә һәм дөнья икән бу дигән бер шундый Юк, мин бит аны мине бикләп яшәтте димим. Юк, менә әйтәсең бит инде, ничектер үзеңә карарлар кабул итә башларга туры килгән. Кая китәсең, Зәмирә? Булды шундый вакытлар, әйбит. Ой, күп яздылар гәҗитләргә. Илфакны йортсыз калдырган, Илфакны тигеләй икән, булай икән. Ниндидер бер бай иратка ияреп чыгып киткән. Илфак белән баласын очраштырмый икән. Зәмирә, әйтәм бит, монда китап язырлык нәрсә генә булмады, әйме? Мин хәзер елмаеп кына карыйм. Гәрчә бәлки алай булмагандыр. Менә мин хәзер еллар узгач, беркемгә дә бер нәрсәдә исбатламый торган яшькә җиткәчтен, 40 яшемә җиткәчтен, үзем отчет биреп утырам, әйме? Әгәр дә хатын-кыз гаиләдән чыгып китә икән, хатын-кыз гаепле. Гулят иткәндер әле, ирегенә җитмәде, чыгып киткән. Әгәр дә ире чыгып китә икән гаиләдән, хатыны нормаль булса чыгып китмәгән булыр иде инде. Баштан үтте. Икесен дә ишетергә Син күрәсеңме? Ике якта да хатын-кыз гаепле. Әгәр дә хатын-кыз эшли икән берәр кая эшлә, ул бит ирен утыртып калдыра да үзе эшли, ажау ярган. Аңа җитми бит һаман. Хатын-кыз гаепле. Әгәр дә хатын-кыз өйдә утыра икән, иренең сыртында утыра бит, аның нинди эше барсың? Хатын-кыз гаепле. Әгәр дә хатын-кыз аллы артлы бала таба икән, аңа җитмәде бит инде, бу ирен бит инде, бу бит инде асылына бит инде бу ир, һаман бәбәй таба. Хатын-кыз гаепле. Әгәр дә бәбәй тапмыйсың икән, кысыр бит ул. Ул ире әлдә тора инде аның белән. Хатын-кыз гаепле. Белдеңме? Нәрсә генә булса да хатын-кыз гаепле. Бала белән очраштырмаган хатын-кыз гаепле. Бәлки алай булмагандыр. Менә шу фикереңне дәвам итеп әйтәсем килә. Әгәр дә берәр хатын баласын ташлап чыгып китсә, бу дөнья йөзендәге иң хәшәрәт хатын. Әгәр дә ират чыгып китсә, это нормально, это норма. Әгәр дә ират кеше ишә икән, ират кеше ишә инде ул нәрсәсе бар. Ират кеше гүлә итә инде ул нәрсәсе бар аның. Ират кеше бер аратна кайтмыйча торган икән, ярар дуслары белән бу. Син менә бер көнне кайтмалы, Зәмирә? Син дусларың белән ресторанга чыгып кит әле. Син чыгып кит әле бер аратнага, охотага, һәм балыкка, һәм башкасы, һәм эш, һәм йөр, һәм балаларны ташлап чыгып кит. Миңа бер көнне шул социаль челтәрдән бер хатын яза. Авылда иң уңган хатыннар берсе санала инде бу. Әйбит. Ул бакчасы, ул йорты, шулай үч балалары бар, дөньяны тота торган хатын. Әйбит. Һәм бу әлеге дә бая Казанга килеп, bir iki gün кайта алмыйча кала, ниндер сәбәпләр касында инде мин инде аналарын хәтерләмим. Шул 2 көн эчендә бөтен авыл мине сөйләгән ди, менә чыгып киткән, бу эш бала өйдә калган бит, ир белән калган әйбит. Менә ди, мин ди күпме уңган хатын саналсам да, мине ди мактап сөйләшү булмады. 2 көн мин ди авылга кайтмадым инде. Популяр менә. Бу миннән дә әшәке хатын юк бу дөнья йөзендә. Менә шулайрак шул. Һәм монда да, ул вакытта Зәмирә миңа беркемдә теге беркемнең дә башына килмәгәндер. Әни чыгып киттем икән ул. Нишләп болай булды икән? Кем чыгып китте сезнең? Мин чыгып киттем, Зәмирә. Мин бит бер вакытта да яшермәдем, һәм мин бер интервьюда да яшермәдем, мин ачыктан-ачык әйттем. Мин чыгып киттем. Ни өчен? Менә шулай кирәк ул вакытта. Чөнки киләчәкне башкача күз алдыма китерә алмый. Яшәп булмаслык дәрәҗәгә җиткән. Минем малай дип әйтәсем килми, кеше инде дөнья йөзендә юк. Яңадан әйтәм бит, монда ничек сөйләсәң дә барыбер мин гаепле. Беләсеңме, мин нигә гаепле? Чөнки мин исән калдым. Үләргә кирәк иде. Әгәр дә мин үлеп Илфак исән калган булса, Илфакны ашап бетергән булырлар иде. Син бит Илсияне үтердең дип. Монда мин исән калдым. Минем балага нәрсә генә язмадылар. Минем үземә нәрсә генә язмадылар. Хаман сайын шушы ук аралашып йөргән коллегалар тарафыннан да һәм башкасы. Хаман сайын язып торалар. Син тигеләй иттең, син булай иттең. Балага нәрсә дип язаларсың? Балага яздылар, менә ой, Зәмирә, бик күп әйберләр булды. Илфак үлгәннән соң. Иң йөрәгеңә тигәне. Илфак үлгәннән соң контакт челтәрендә шундый бер төркем кешеләр килеп чыктылар. Илфак яклы, янәсе теге мине начарлап. Мин хәзер әйтәм, менә бер генә җөмлә белән әйме. Мин 13 ел яшәгәннән соң баламның 2 пакетка китапларын тутырып чыгып киттем урамга һәм сез теге интервьюлардан укыганча Илфакның әйберләрен тартып алып түгел. Мин тараканлы,
съемный квартирага чыгып кеттим. Битте шушуның менен бүтөн суроо бирме. Тиги Илфак төп башында утыртып калдырган икән, алиментлар түләткән икән, анда ниндидер бай мужикка ярып чыгып киткән икән, шикавайтта икән, тигеләр әйтте. Всё, битте шушуның белән, башка сорау кирәкми. Бер төркем шундый кешеләр килеп чыктылар. Миңа каршы аккаунт булдырганнар. Монда язалар, нәрсә генә язмыйлар. Илсия тигеләр, Илсия булай. Миңа моны ниндидер тиге танышларым җиткереп торалар, һәм башкасы. Һәм алар Нариманны да шунда керткәннәр икән. Әйме? Миңа моны берничә айлар үткәннән соң гына малай сөйли утырды. Мин шуның хәтлек рәхмәтлемен Нариманга, ул шундый ирләрчә адым ясаган ул вакытта. Әни ди, миңа язалар ди. Син анаңнан баш тартырга тиеш. Синең анаң тигеләй әйтә, булай әйтә. Ул атаңны үтерде, сине дә үтерәчәк. Һәм нәрсә килер шуның эш әйберләр. Синең атаң шушындый иде, анаң шушындый. Һәм башкасы бик күп кенә әйберләр. Һәм 2 айдан соң Нариман буларга хат язып җибәргән. Хөрмәтле минем әтинең иҗатын һәм әтине шәхсән кеше буларак хөрмәт итүче кешеләр. Әгәр дә сез безнең әти турында әни белән миннән күбрәк беләм дип уйласагыз, сез бик каты ялгышасыз. Мин ул гаиләдә үстем. Әни, безнең әни, зинһар өчен әнине тынычлыкта калдырыгыз. Безнең яшисебез килә. Хөрмәт белән Илфакның малае Нариман Илфакович. Балакай. Аннан соң мин әз генә баланың инде кәефе күтәрелсен дип алып киттем диңгезгә. Диңгездә 3нче көнне минем Инстаграмга язганнар, малай бит инде укып бара. Миңа язган бөтен берендә укып бара. Һәм бу миңа килгән. Монда язганнар. Нәрсә атагызны җир куенына тыктыгыз да рәхәтләнеп куражыца итәргә киттегезме икәүләшеп. Нәрсә дигән әле ул? Ярар алай гына бармас әле. Илфакның әнисенә бүгенге көндә бик авыр. Сиңа да тиз арада шундый авырлык килсә ярар иде. Дип язганнар. Ул шәч төпләремә кадәр селкенеп куйды. Миңа малай килде дә, әни, алар миңа үлем телиләрме ди? Булакай. Әнигә ди. Әни, син нәрсә эшләдең шуның хәтлек? Сиңа да миңа да үлем теләрлек син нишләдең, әни ди. Ул әйтәм, берәр качан аңларсың барысын. Бүгенгә менә шулай. Кешенең шәкеллеге катмалы. Бар бит шундый кеше. Ниләр генә булып бетмәде. Мин бит хәзер үземне генә яклап утырмыйм. Минем дә начар якларым бик күп булгандыр. Илфак өстеннән интервьюлар бирде, башкасы юк Замира бирмәде. Уйлап чыгарылган интервьюлар, алар инде була инде. Мин үзем ничә тапкыр бирмәгән интервьюларны укыганым бар үзем. Әйе, күп әйберләр булды. Мин ни кеше өчен моннан да яманрак әйбер ишетү мөмкин түгел. Мин официаль рәвештә әйтәм, мин бүген бөтен барлыгым белән сәхнәгә чыга алуым белән һәм шушындый бәлки күпмедер теге көч туплавым белән мин Илфакка үлгәнче рәхмәтле булачакмын. Мин Илфак белән авылдан чыгып киттем. Минем Илфак белән кеше булдым. Минем Илфак Илдусовичтан менә дигән улым үсеп килә, сәламәт һәм акыллы. 11нче класста укый торган. Һәм мин үлгәнче Илфакка рәхмәтле булачакмын. Нәрсә генә булмаса да. Бер ара әлбәттә шундый сүзләр дә булды. Инде мин теге гайбәт сөйләүгә әйләнеп кайтарасы килми тапшыруны. Менә бу Илфакның мирасын, аның җырларын трансляция рәвешендә аңлап чыгасыз бит, аның кызы белән яхшы мөнәсәбәттә. Әйе, кызы бар, малае бар, беренче гаиләсеннән, әйе. Һәм Илфак үлгәннән соң ул җырлар Илфакның әнисенә һәм 3 баласына мирас булып күчте. Барбер алар үзенчәлек. Миңа түгел, Замира. Әйе. Миңа түгел, чөнки мин законлы хатын түгел. Мин гомумән беркем дә түгел. Ул тиге ниндидер анда мөлкәтләр бүлгән икән тигеләр икән, шундый кызык. Мин закон тарафыннан да мөлкәт. Без мин рәсми хатын түгел. Без 13 ел никах белән генә яшәдек. Мин беркем дә түгел. Алай дип әйтмә син беркем дә түгел дип. Чөнки беренчедән никах ул рәсмигә караганда күпкә әһәмиятлерәк. Менә син хәзер аңлатып кара әле. Әйе, шулай. Ләкин әлеге дә баягы бәндә белмәсә Аллаһ белә. Аның шунысы бар. Икенчедән, шулай ук Илфак Шиһапов дигән исем барлыкка килүдә мин хәзер гаепләмәгез. Ләкин мин монда ир белән хатын 13 ел бергә иҗат иткәннәр икән, монда синең дә өлешең бар. Аны инкар итеп булмый. Чөнки шул концертлар,
шул җырлары үзенчәлекле җырлар бит. Аны бит әле аны мәсәлән нинди дә булса халыкчан тавышлы җырчы чыгып җырлый алмый ала. Әлбәттә. Аның өчен менә синең тембрлы, синең кебек характер кирәк бит әле җырны башкарып. Ул менән инде шундый симбиоз килеп чыкты. Ай. Минем Илфакның артык акыллы булуы. Минем артык тиле булуым. Илфакның шундый җырлар язуы, нәкъ менә шундый гына җырлар язуы. Теге түгел, менә мондый гына җырлар язуы. Текстовой. Минем моңны җырлый белмәвем. Нәкъ менә шундый кирәк булган. Менә шундый симбиоз килеп чыкты. Бу дөньяда бер нәрсә дә юкка гына барлыгы. Юкка гына түгел. Мин бит гел әйтәм, теге менә алай булган булса, булай булган булса, менә син очрамаган булсаң, теге шундый күңелле. Әгәр дә без Илфак белән очрашмаган булсак, менә шушылай 350 җыр язылмаган булыр иде. Һәм минем 2 метр буйлы малаем булмаган булыр иде. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Илсия белән бик кызыклы да, көлеп тә, елап та сөйләшеп утырабыз. Шуннан да язмышын, шуннан да китап язарлык син. Менә соңгы вакытларда Илфакның вафаты алдыннан ул барбыр да сезнең мөнәсәбәтләрегез яхшырган иде дип мин беләм. Шулаймы? Ничектер аның Юк, Зәмирә. Яхшырмамы? Аның күңелендә барыр сиңа карата бер үкенүме ул менә шушы гамәлләр өчен, аерылу өчен. Читер ул барыр сиңа икенче төрле карый. Мин бит шәхсән үзем сәхнә артларында, бер концертларда Илфакта, синдә, ләкин аралашмаган вакытлар. Ул сизеләдер, аны барыр ярату бар сизеләдер. Син аны юк дип әйтсәң дә, шулай бит инде. Сизеләдер, бар ничектер үкенеч бар иде аның күңелендә. Бәлки алай булмагандыр. Бәлки мин аны теге инкар итеп, исбатлап әйтәм, менә нәкъ шулай булгандыр дип. Кешенең күңелен күрер өчен күзләренә карарга кирәк бит инде. Ләкин теге баштагы мәлдәге ниндидер бер үпкәле, ачулы мизгелгә караганда ул бераз йомшарган кебек иде инде ул соңга таба ничектер. Белмим шул, Зәмирә. Бәлкем шулай күрергә теләгәнбездер инде без. Юк, минем сөйлисем килмәй бер әйтә. Юк, сөйләмәсен. Мин фикеремне әйтәсем килә, бәлкем ниндидер берне ничектер дигән әйбер. Мен әйтәсем, сөйләшеп утырадыр дисең. Ул бит сөйләшеп утырып, әгәр дә син бер-берең белән ничектер күрә алмас дәрәҗәдә икәнсең, сөйләшеп утыра алмыйсың. Сөйләшеп утырайык, без бит, мәсәлән, Илфак миңа бер кашында кул күтәргәне булмады. Юк инде. Без алай акырышып талашканыбыз булмады бер вакытта да. Чыгып киткәннән соң да без сөйләшә идек, ләкин уртаклык таба алмадык башкача. Аның вафаты турында син качан белдең? Сиңа хәбәр итте? Мәйдан телеканалында турыдан-туры эфирга чыгарга тиеш идем. Юк. Турыдан-туры эфир түгел, запись булырга тиеш идем. Мин бардым, мине бизәндерәләр, әкрен генә утырам һәм мин сүз уңайнан әйтәм, Илфакның үлгән дигән хәбәрен ишеткәнче без ярты ел бөтенләй аралашмадык. Бөтенләй. Безнең аерылганга 2 елдан арткан иде. 1 ел алдан, үләр алдыннан 1 ел алдан икән без аның белән күрештек. Аннан соң телефоннан сөйләшеп тордык һәм соңгы ярты елда без бөтенләй сөйләшмәдек. Һәм миңа шалтыратты Гүлнар Сабирова. Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире хәзер, алар бик дуслар иделәр. Ул миңа шалтыратты да, йөрәгем шуйтып китте, әйтәм, тик торганнан нигә шалтыратам. Миңа әйтәләр, 10 минуттан башлыйбыз инде дип, мине бизәндерделәр, киендерделәр. Һәм Гүлнар шалтыратты әйтте, Илсия, Илфак киткән. Һәм Илфак без яшәгән фатирны сатып, башка фатир алган булган. Һәм мин аның менә яңа фатирына, аның инде үле гәүдәсен күрергә генә кердем. Мине чакырып китерделәр. Һәм синең тапшыру аша әйтәм. Бүтән кешеләргә әйтәм. Илфак асылынып үлмәде. Мин моны Аллаһ Тәгалә алдында колымны йөрәгемә куеп әйтәм. Илфак асылынып үлмәде. Илфак үзенең фатирында яткан килеш, матур гына үлгән иде. Бу тагын бер гайбәтләргә чик кую булсын иде. Менә узатта кайту мизгелләре, әлегә дә баягы шул гайбәткә әйләнеп кайтабыз инде, каберенә кайтмый дигән әйберләр, ул барбер
ничек әйтим, син менә шулай бер эшләп торып, эшләмәдең дип әйтсәләр, ул бит инде барбер авыррак ишетелә. Юк, баштан авыр Зәмирә, хәзер юк. Юк, хәзер юк. Еш кайтасыңмы? Менә бу инде теге кеше теге ул минем күрше авыл җегете иде. Мин авылга кайтканда, мин аның каберенә терәлеп үтеп китәм. Ә мин авылга еш кайтырга тырышам. Һәм мин бер генә тапкырда анарга кермичә, бигрәк тә малаем белән үзем икәү кайтканда, соңгарак калып төнлә кайтканда без 3 тапкыр традиция буенча пип-пип кычкыртып кул булгап китәбез. Иртәгә кадәр дип. Икенче көнне менә без яки киткәндә кирип чыгабыз һәм башкасы. Һәм мин беләм аның кабере ничек икәнен дә беләм, ни рәвештә икәнен дә беләм. Анда яздылар чүпкә баткан икән дигән. Юк, чүпкә батмаган. Бик матур, чәчкәгә күмелеп утыра торган бик матур. Башка Илфакны бер шумык рөхсәт булсын. Ул минем төшләремә керә, Зәмирә. Шулаймы? Төшләремә керә һәм бик кәнәгать булып керә. Шулаймы? Һәм мин аны тыныч ятадыр дип уйлыйм. Бигрәк тә менә шундый эчтәлекле, күңелгә тигән бер төшең сөйләл. Бер иптәш кызларымда, дус кызларымда чәй эчеп утырабыз икән. Илфак килеп керде. Илфак мәйтәм, син бит үлдең. Үлмәдем дә инде ди, үлсәм бит сана инде ди, көлә инде үзенчә. Мәйтәм, үлгән кешеләр болай кайтмыйлар. Ә син мине чакырганың бармы соң ди. Мәйтәм, үлгән кешеләр чакыргач та кайтмыйлар инде. Ә син менә байлап утырда да менә нык сорап карар ди. Ә мин кайтырмын ди. Илфак мәйтәм, алай түгел инде. Ә мин сиңа бүләгап кайттым ди. Алды шундый бер ире төймәле аппак муенса. Алды да шулай. Миңа бирде дә име. Муенса өсөлдө дә шулай, идәнгә чәчелде. Ах, дим бит инде. Икәү өстәл астына кирип киттек тә, шушы төймәләрне җыябыз. Минем күз алдында калган, мин шулай кулым тоттым да, һәрбер төймәне ала да, Илфак кулга куя да. Күп булсын, яме дип. Бу мин әйтәм, уңыш теләүме соң бу. Ала да куя да шулай. Лай иттереп. Үйіп қойды менә шулай кирдән кулыма. Шуннан уянып киттем. Мин мәсәлән, андый төшләр миңа бик күп керә. Яки янда мин мәсәлән, көзгедән карап торганда, арттан килә дә теге көзгедән. Әйбәтме соң? Нормально әйтәм. Ой. Андый әйберләр миңа теге үпкәләп ниндидер нәрсә, андый әйберләр керми юк. Шулайдыр, үйіп менә бирү дию да, ул бит синең сәхнәдә менә шушы бүгенге Илсия дәрәҗәсенә күтәрүне бик теләгән иде. Әйе. Мен шуның өчен әйтәм, бу уңышлар барысы да Илфак аркасында дип. Ул шулай, ул беренче адымнардан ук шушылай булуын теләде, шушыларга алып барды, шуларга юнәлеш ясады. Һәм нәтиҗәсе булды. Һәм менә тагын бер сорауны бирәм дә, инде безнең тапшырып ахырына якынлаша. Мин сине шушы хәлләрдән соң син югалып алтырдың. Һәм без синдә фитнес-клубта очраштык, хәтерлисең микән? Син Зәмирә, сәлам дидең дә, дидем, кем булды соң бу? Әйбит, мин сине танымадым. Мин 48 килограммга калган идем. Син сәхнәгә икенче Илсия булып әйләнеп кайттың. Нәрсә сәбәп булды? Бик күп хатын кызларны борчый. Нәрсә сәбәп булды синне? Син авырдың, беләм, операция кичердем дип әйткәнеңдә барай бит менә. Нәрсә булды син? Зәмирә, мин теге ябыгам әле дип ябыкмадым. Шулай килеп чыкты. Ай, бер көнне. Исемен әйтмим, бер коллега гел аралаша торган шәхес. Шуның хатыны килгәндә инде ир белән икәү кердә басып торалар. Илсия, син ничек ябыктың соң? Әйт инде төпсеренә. Кызый әйтә алмыйм бит, мин әйтәм. Айрыл дип әйтсәм матур түгел бит. Ширлә дип әйтсәң дә матур түгел. Ширлә дисәң дә матур түгел. Үз теләгем белән түгел бит, шулай килеп чыкты Зәмирә. Син авырдыңмы? Бик күп әйберләр булды. Айрылганнан соң бик күп әйберләр булды. Мин 18 килограммга ябыктым 2 ай эчендә. Хәсрәт, борчу булгандыр инде. Булгандыр. Һәм башкалары, позвоночник, тегесе хәзер. Хәләрсә инде. Әлбәттә шулай, ләкин менә шушы операция кичереп, авырулар кичердем дигәнне ишеткәнем бар минем. Теге Салат Зәкиш рәхмәт әйткәнең бар синең менә. Әйе, Салат Зәкиш шалтыратып үтерәсез бит инде баланы дип. Андый хәлләрдә булды, күбесе булды. Мин бик рәхмәтлемен. Шундый бер сүз ишеткәнең бармы? Үләргә дә хакым юк, ичмасам дип. Менә шундыйрак вакытлар булды инде ул, чөнки минем кулда бала, ул миннән башка беркемгә кирәк түгел. Үләргә дә хакым юк. Син шуннан да икенче Илсия булып чыктың бит сәхнәгә шул хәлләрдән. Нишлим соң, Зәмирә? Нишлим соң? Бүген менә бөтен дөньясын тибеп пешереп, үкчәле туфлиларымны ике якка бәреп,
ey рәхәт кенә иттереп. Пирамид пешереп малай дилеп торып дисеңме? Шиби буткасы пешерим һәр көнне. Яратам шиби буткасы. Шулай пешереп, чәчкәләр үстереп, малаемны мәктәптән генә кайтканын көтеп һәм башкасы. Шулай итеп кенә ятырым. Шулай алмыйсың бит. Телефоннан шалтыратып, "Матурым, сөт кенә алып кайт әле. Пожалуйста, хәлем юк бүген." Син алып ята алмыйсың бит. Ята да алмыймдыр инде хәзер. Инде ята алмыйсың. Хәзер шулай тиге тартырга өйрәнгән үз дилбегәңне. Ә бәлки мине менә шулай "Ох" дип күз кадагы белән кадаклый торган кеше генә очрарга кирәктер. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әнә шундый кеше очрагач, менә булай итәсең, аңладыңмы? Шулай кеше очрагач, син үзеңне үзең танымаячаксың. Кара әле, минме бу диячәксең? Минме бу? Теге элекеге кылыч тотып Чапаев кебек алдан алга дип чыга торган кешедән кемдә калмый. Ну, алгаян бит инде Зәмирә, менә 40 була быел. Әйдә әле алгаян дип тора, миңа да 40. Юк. Әле бит ана синең, ана. Зәмирә, син молодец. 40 яшь, бик кызык дитәләр, яшь дип әйтәләр. Бер иптәш кызым аерылды, берсенең оныгы туды, берсе бәби табарга җыена, шуның кебек 40 яшь бик тә кыз үзенчәлекле яшь ул. Шуңа күрә син алай димә әле. Барысы да алда булсын, Илсия. Алда булсын инде. Алда булсын. Мин сиңа әйтәлим, чыннан да, менә тыныч итеп, үзең теләгәнчә рәхәт итеп, матур итеп яшә. Ат кызынган исеме бирсеннәр сиңа, минем сиңа теләгем шул, син ат кызынмаган дип әйтүем, чөнки аның узган елгы программасы әнә шундый исемдә иде. Шундый исемдә. Шуңа Зәмирә, мин үзем начар яшим дип әйтә дә алмыйм. Мин бик канәгать. Мин яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Ләкин кеше никадәр канәгать булса, нидер кешелек хыяллары була. Мин шул хыялларның тыныч каршылыгын бар инде. Вот, әйтәм бит, әнә шул турыда әйтәм. Шуңа күрә тамашачыларга хәзер нәрсә әйтер идең? Яхшы кешеләр дөнья йөзендә күбрәк. Бик күпкә күбрәк. Менә теге безгә ниндидер тормыш юлында авырлыклар китерә торган, ниндидер белсә, белмичә сөйләп, рәнҗетә торган, кыенлыклар китерә торган кешеләргә караганда, чынлап торып, ихлас күңелле, гел яхшы мөгамәләдә булган кешеләр бихисап күп. Күпкә күбрәк. Алар бары тик тинәк кына, алар теләсәнсә язмыйлар. Язмыйлар. Язса да матур гына итеп, күңелне генә күтәреп кенә язып куя торган. Һәм менә шундыйларга карыйм да, бүтән калган теге килде киттеләрен онытам да, рәхәт итеп яшисе килә аннарсын. Ниндидер бер үрнәк эшләр эшлисе килә, кемгәдер ярдәм итәсе килә, яратасы килә, яратыласы килә, тормышына бүтән төрле карыйсың. Һәм менә шундый кешеләр күбрәк булсын дигән теләктә калам. Мин шулай менә минем иманым камил бит. Бүген синең белән минем тапшыруны караячаклар хәзер кешеләр. Һәм уйлаячаклар ди. Бар яхшы күңелле кешеләр. Эй, балакаем ди. Бу да хатын-кыз бит инде дип. Менә хатын-кыз бит инде, ул бит инде менә теге син әйткәнчә генә булырга тиеш. Шулай дип теге менә сәламәтлек бирәле, баласын үстерсен, матур иттереп дип. Кайберләр шулай дип утыра. Кайберләр менә булай пультны ала да, шулай. Уф, һаман шушы булган инде, бүтән кеше тапмадылар. Диячәк. Шулай диячәкләр. Һәм менә бу кешене нәкъ менә шушы ике төрлегә бүлә торган нәрсә инде ул. Әлбәттә. Берәүләре дия торган, берәүләре уф дия торган. Беләсеңме, уф дия торганнарның да кеше юктан гына уф дигәнгә әйләнми, бәлки аларның тормыш сынайдыр. Шуңа күрә мин аларга бәхет телим. Кара әле, тормыш сынасын, мин сынамадым бит аларны. Нигә сыналар бүтән ачуларын миннән алалар. Миннән дә алалар, син генә. Инде бар әле монда. Шуңа күрә без инде тамашачыларга һәрберсенә бәхет телибез. Бәхетле кеше бер вакытта да кешенең тормышын күрми дә, ишетми дә үз бәхетенә чумып яши. Шуңа күрә бәхетле булыгыз. Тыныч күңел белән яшәгез әйбит. Һәм менә чыннан да концертларда, синең концертларда очрашырга ясын инде ниһаятта. Иншалла бик яратабыз, бик ничек әйтим, көтәбез. Шуңа күрә дөньяга һәм кешеләргә яратып карарга кирәк. Шуннан барысы да җайлана калганы. Иншалла, сиңа да шулай мәхәббәт телибез, яратып яшә. Тамашачыларыбыз сезгә дә ихлас күңелле мәхәббәт телибез. Һәм инде тагын бер атнадан күрешербез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт сиңа, Илсия. Рәхмәт, Зәмирә. Сау бул.